Türkiye башка Санкарада 13 сәгать исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 14 июль дүшәмбе көн. Сез турыдан туры эфирдә Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц ашлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey вот из радио каналыннан тапшыла. Тапшыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыктың беренче шереге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Türkiye Cumhuriyeti илбашы Recep Tayyip Erdoğan Birleşken Garip Emirliklari дәүләт башлыгы Шейх Мөхәммәд бин Заид Ал Нахьян белән үткәргән телефон сөйләшүендә террорчылыктан арындырылган Türkiye инициативасы белән Türkiye'нең һәм илнең һәм дә төбәкнең көн тәртибеннән террорчылыкны чыгаруга юнәлгән мөһим адым ясавын белдерде. Илбашы идарәсенең РМТ рәислеге белдергәнчә, якшәмбе көнне үткәрелгән телефон сөйләшүендә Эрдоган бу юнәлештәге тырышларның тәвәккәллек белән алып барылачагын билгеләп узды. Birleşken Garip Emirliklari лидеры Ал Нахьян исә Türkiye'нең шушы максатының региональ иминлеккә мөһим өлеш кертәчәген искәртеп узып, барышның уңышлы тамамлануы өчен үзенең теләкләрен җиткерде. Эрдоган моннан тыш Türkiye белән Birleşken Garip Emirliklari арасындагы стратегик уртаклыкның бөтен өлкәләрдә уңай нәтиҗәләр тудыруына һәм бирәктә саклану сәнәгате белән яңа технологияләрдә зур потенциалга ия булуына басым ясады. Сөйләшү вакытында Эрдоган Әбу-Дабида башатылган Азәрбайҗан-Әрмәнстан тынычлык сөйләшүләрен игътибар белән күзәтеп баруларын һәм Кавказда даими тынычлыкның урнаштырылуы өчен бөтен конструктив инициативаларны якларга дәвам итәчәкләрен белдерде. АКШ илбашы Дональд Трамп Газада утны туктату килешүенең атна ишендә төзелә алыначагын әйтте. Эндрюс уртак базасында ясаган чыгышында сөйләшүләрдә алгарышка ирешелүен белдерүче Трамп якын вакытта алга китешнең булачагына ишарат итте. Трамп Израильнең 60 көнлек утны туктату өчен тәкъдим ителгән шартларны кабул итүен раслап, килешүнең хәзерге вакытта Хамастың кулында булуын әйтте. Катар һәм Мисыр аралашылыгы белән алып барылучы сөйләшүләрдә Хамас уңай җавап биреп, алгарышка әзер булуын күрсәтте. Шурада Трамп Америка Кушма Штатларының Украинага Patriot һава саклану ракеталарын җибәрәчәген игълан итте, фақат моның бәясен Авропа берлегенең түләячәген әйтте. Без моның өчен бер нәрсә дә түләмибез дип әйтүче Трамп моның АКШ өчен яхшы эш булуын белдерде. Путинны 200-лектә гаепләп, матур сүзләр әйтә, соңыннан төнне көчләрне бомбалый дип әйтте. Трамп ничә ракета системасының тапшырылачагын искәртеп узмады. Австралия ил күләмендә 35 мең гаскәри катнашуында хәзерге чаклы иң зур хәрби күнегүләрен башатты. Talisman Cyber 2025 хәрби күнегүләрендә 15тән күбрәк илдән хәрби көчләр катнаша һәм тәүге тапкыр Папуа Яңа Гвинеяга кадәр барып җитә. Хәрби күнегүләр Кин Тын океаны төбәгенә бирәктә Тайван тирәсендә арткан иминлек бурчуларын чагылдыра. 3 атна дәвам итәчәк хәрби күнегүләр җир өсте, диңгез һәм һава операцияларын үз эченә алачак һәм региональ координацияны җитди рәвештә күрсәтәчәк. Суданның Төньяк Кордофан төбәгендә РСФ оештырган һәм үлемгә китергән һөҗүмдә 3 бала белән бергә тыныч халыктан ким дигәндә 11 кешенең гомере өзелгән. Судан табиблар шелтәре бу һөҗүмне хәзергә кадәр иң рәхимсез һөҗүмнәрдән берсе буларак бәяләде. Һөҗүмдә 9 хатын-кыз һәм шулай ук балага узган хатыннар белән бергә 30дан күбрәк кеше яраланган. Сәламәтлек саклау органнары Баймогдан һәм Африка берлегеннән шушы вазгыятькә катышып, кырыслыкны туктатуларын сорый.
Иран Тохранда Израиль шымчылыган дрон ышканасына тінту өткерді. Тінту вақытында дрон үлішлері һәм шатлатқыштар қолға төшерілді. Иран рәсмиләре шимбә көнне башка Тохранда Израиль шымчылары тарафыннан дрон эшләп чыгаруда куллануы алга сөрелгән ышканага тінту оештырды. Иран полициясы уртаклашкан сүрәтләрдә тінту үткәрелгән урында кешесез һава аппараты өлешләре һәм шатлаткычларның булуы күренә. Рәсмиләр ышкананың Тохран эчендә булуын белдереп, төгәл урынын ачыкламады. Израиль узган айда Иран җирләренә оештырган һөҗүмнәрдә интихар дроннарын кулланган иде. Һөҗүмнәрдән соң Иран Тохран һәм Исфахан белән бергә бик күп шәһәрдә Израиль өчен шушы дроннарны эшләп чыгаручы ышканаларның билгеләнелүен белдергән иде. Көньяк Кореяның алдыбыздагы 2 айда Русияга тагын да күбрәк гаскәри җибәрүнең ихтималын алга сөрде. Йонхап хәбәр агентлыгының якшәмбе көнне Көньяк Корея хәрби күзләү хезмәтенә таяндырган хәбәренә күрә, Көньяк Корея Русияның Украинадагы сугышына булышлык итү максатыннан чыгып, 12 миллионнан күбрәк 152 миллиметрлік артиллерия ядрәләрен дә җибәргән. Саклану министрлыгына бәйле хәрби күзләү департаменты тарафыннан төп оппозициячел партиядан бер халык ышанычысына тәкъдим ителгән хисапта Көньяк Кореяның 28 мең контейнер белән корал һәм хәрби кирәк-яракларны җибәрү исәпләнә. Июнь айының ахырында Көньяк Корея күзләү оешмасы Көньяк Кореяның алдыбыздагы 2 ай эчендә Русияга тагын да күбрәк гаскәри җибәрүнең мөмкин булуын алга сөргән иде. Көньяк Корея күзләү хезмәте апрель айында бастырган башка бер бәяләүдә Русия белән бергә сугышучы Көньяк Корея хәрби көчләренең якынча 4700 югалту кичерүен, буларның 600-ның һәлак булуын җиткергән иде. Мөхтәрәм таңчасыз Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Türkiye Cumhuriyeti 2016 елның 15 июлендә Фетуллахчы террор оешмасының хаин түнтәрелеш керешүе белән очрашты. Төрек кораллы көчләре эшенә үтеп кергән һәм үзләрен илнең солых шурасы дип атаган бер төркем чынга ашырырга теләгән түнтәрелеш керешүе вакытында Türkiye Büyük Millet Meclisi бомбалы һөҗүмгә дучар калды. Анкара һәм Истанбулдагы критик урыннарны кулга төшерергә тырыштылар. Һөҗүм керешүеннән котылган Төркия илбашы Реджеп Тайип Эрдоганның чакыруы белән урамга агылган халык түнтәрелешчеләргә каршы торып, ФЕТО террор оешмасы тарафдарларының җитәкчелекне кулга төшерүенә рөхсәт бирмәде. Русия көчләренең 2014 елда Украина җирләрен яулавы белән башланган Русия дәүләт башлыгы Владимир Путинның 2022 елда махсус хәрби операция исеме астында рәсмиләштерелгән Украина-Русия сугышы 2014 елның 17 июлендә авиация казасына сәбәпче булды. Нидерланд башкаласы Амстердамнан Малайзиягә очучы Малайзия һава юлларына бәйле бер юлчы очкычы Русия төркемнәре белән Украина армиясе берлешкән Донецк төбәгендә ракеталы һөҗүм нәтиҗәсендә килеп төште. Русия шигенә 60 чакрым ераклыкта ракета белән бәреп төшерелгән очкычтагы 283 юлчы һәм 15 экипаж персоналы якты дөньядан китте. Төбәктәге кораллы бәрелешләр аркасында эзләү, коткару һәм очкыч кисәкләрен тикшерү эшләрен башкарып булмады. Русияле сепаратистлар һәм Украина армиясе исә бер-берсен гаепләде. Вакыйгадан соң Европаның хәрби булмаган авиация җитәкчелеге Украина-Русия арасындагы төбәкне хәрби булмаган очкыч сәфәрләре өчен ябуын ачыклады.
Dünya Kipr Türk Cumhuriyetinde Tınışlık һәм Бәйсезлек бәйрәме буларак котланучы һәм 1974 елның 20 июль көнне Төркиянең гарантлык хакларына таянып башланган Кипр тынычлык хәрәкәтенең тәэсирләре 1000 еллыкның беренче ширегендә дә дәвам итә. Грек җитәкчелегенең Аннан планы референдумында чыккан нәтиҗәгә карамастан 2004 елда Авропа Берлеге әгъзалыгына кабул ителүе һәм Дөнья Кипр Төрек Җумһуриятенә караган шикләүләр аркасында утраудагы төрекләрнең дөнья белән ахәңенең тәэмин ителә алынмавы тынычлык хәрәкәтенең 51 еллыгында Кипр мәсьәләсен дөнья көн тәртибенең үзгәрмәүче маддәләреннән берсенә әйләндерде. Яңа 1000 еллыкка икенче Фарсы култыгы сугышы һәм аннан соң Америка Кушма Штатлары һәм берлектәшләренең явы белән аяк баскан Гыйракта илдәге авторитет бушлыгыннан файдаланган террор оешмалары аеруча җәй айларында оештырган бомбалы һөҗүмнәр төрле шәһәрләрдә меңнәрчә кешенең гомерен өзде. 2005 елның 16 июлендә Гыйракның Мусаиб шәһәрендә бер интихар һөҗүмчесе шартлаткыч төялгән танкерны бензин станциясында шартлатты. Вакыйгада 100 кеше үлде, 100дән артык гражданны яраланды. 2008 елның 16 июлендә исә бу тапкыр Телафер шәһәре базарында бомба төялгән бер транспорт чарасы шартлады. Һөҗүмдә 11 кеше якты дөньядан китте, алардан 7се балалар, 90 кеше дә яраланды. Икенче елның 14 июлендә башкала Париждагы Елисей мәйданындагы котлауларда катнашкан Франция илбашы Жак Ширакка кораллы һөҗүм оештырылды. Һөҗүмче гитар тартмасы эченә яшергән мылтыгы белән дәүләт башлыгы конвоена ут ачты. Тирә-яктагылар һәм полиция тарафыннан тәэсирсез хәлгә китерелгән һөҗүмченең психик сәламәтлегенең какшавы һәм неонацистларга якын оешма әгъзасы булуы ачыкланды. Һөҗүмче 10 елга төрмәгә утыртылды, әгъза булган оешма да ябылды. 2016 елның 14 июлендә Ницца шәһәрендәге Бастилия көне котлауларында исә Даиш террор оешмасы кан койды. Бер террорчы кешеләрне башта йөк машинасы белән таптатты, аннары машинадан төшеп тирә-якка ут ачты. Вакыйгада араларында туристлар да булган 84 кешенең гомере өзелде, 65 кеше яраланды. Ницца һөҗүменнән соң Франциядә 3 көнлек матәм игълан ителде. Икемеңдә 24 елның 19 июлендә глобаль проблема чыкты. Америкалы кибер куркынычсызлык ширкәте CrowdStrike Microsoft Windows кулланучы кешеләр өчен куркынычсызлык программасының яңа версиясын чыгарды. Бу исә 10 миллион санакның кинәт кенә китеп баруына сәбәпче булды. Санакларда барлыкка килгән проблема банклардан алып очкыч ширкәтләренә, телекоммуникация шелтәрләреннән алып сәламәтлек саклау оешмаларына кадәр шактый тармакта эшләрне туктатты. 19 июль көнне һәм аннан соңгы көннәрдә һава юлы ширкәтләре меңнән артык рейсны гамәлдән чыгарды. Банклар кредит карталарын куллануны һәм клиентларның хисапларыннан акча алу эшләрен шикләргә мәҗбүр калды. Мең еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Олуг кыры мөнәсәбәтләр белгече, фәннең докторы Җәмил Дуач язмасына нигезләнеп әзерләнгән Төрки дөньяның йолдызлары тавыш тизмәбезнең бүгенге чаралышында Хорасаннан Анадолуга кадәр барып җиткән акыл иясе
Абдал Муса турында сүз алып барабыз. Чыганаклар оның Азербайджанның Хой касабасында дөньяга килүен һәм Хорасан дәрвишләре карварының өлеше буларак юлга чыгуын җиткерә. Есеви еласы белән үскән Хорасан дәрвишләренең вәкиле булган Абдал Муса Түркистаннан Анадолуга алып барган шушы сәяхәт белән төрк стилендәге исламның нигез ташларын Анадолу җирләренә китерүчеләрнең берсе була. Бурсаның җиңеп алуны вакытында 1326 елда Орхан Газиның гаскәрләре белән иң сугыша һәм зур өстенлекләрен күрсәтә. Гейекле баба кебек башка азамат ирәннәр, дәрвишләр белән якын достык урнаштыра. Яңа үсә барган төрек дәүләтенең рухына бергәләшеп мәгънәви рухи яклау бирә. Риваятларга күрә, Бурсаның җиңеп алуында Бухарадан килгән 40 Абдалдан берсе буларак катнашкан Абдал Муса дуга һәм кыюлыгы белән төрек гаскәренә илһам чыганагы була. Шул рәвешле Абдал Муса җиңеп алулар чорының рухи юл күрсәтүчесе һәм төрекмән газиләренең устазы буларак телгә алына. Орхан Газиның җиңүләреннән соң үзенә Бурсада бер мәкам аерылып куелуын, фақат тормышының соңгы этапларында бу урынны ташлап башка якларга китү анатыла. Абдал Муса аннан соңгы елларда юлын Анадолуның көньяк-көнбатышына таба тота. Бурса һәм аның тирә-ягындагы хезмәтләреннән соң башта Айдын якларында кыска бер вакыт калган бу улы зат ниһаять Анталия Элмалы төбәгенә юнәлә. Абдал Муса биредә Элмалыга бәйле Тәккә авылына урнашып, үз исеме белән йөртеләчәк дәрвиш йорты үзәген төзи. Тәккә авылы исемендә хәтта шушы урыннан ала. Салынган үзәк кыска вакытта төбәкнең инану һәм мәдәният мәркәзенә әйләнә. Тәккәнең үсешендә һичшиксез Абдал Мусаның дан шөһрәте һәм халык арасындагы дәрәҗәсе бик зур роль уйный. Шул рәвешле ки, Әүлия Чәләби 17 гасырда бирегә килгән чакта дәрвиш йорты учагының һич сүнмәвен, тәүге көннән бирле кунакларга аш пешерелеп тәкъдим ителүен яза. Тәккә авылы вакыт узу белән тулысынча дәрвиш йортына багышланган торак җирлеге буларак Абдал Мусаның миссиясын төбәк халкының көндәлек тормышына да алып килә. Абдал Мусаның 1390 белән 1400 еллар башында Элмалы Тәккәдә вафат булуы фаразлана һәм төрбәсе дәрвиш йортының нәкъ үзәгендә урнала. Селчуклы кабер мемориясе эзләрен йөртүче төрбәсендә Абдал Муса белән әнисе, ана Солтан, әтисе Хасан Гази, кыз туганы Хөсния баҗы һәм иң мәшһүр хәлифәсе Кайгусыз Абдалның табутлары урнашкан. Вакыфлар гомум мөдирлегенең төрбәдә реставрация үткәрүеннән соң Абдал Мусаның мөгъҗизалар билгесе булып саналган бишмәте һәм тәхет кылычы да пыяла витрина эчендә килүчеләргә тәкъдим ителә. Бу рәвешле гасырлар буе дәвам иткән рухи юлы бүгенге көнгә килеп җиткән экспонатлар белән дә яшәргә дәвам итә. Абдал Мусаның халык арасындагы урыны бары тик тарихи шәхес буларак кына түгел, эпос һәм дастаннар белән легендар хәлгә әйләнгән азамат Иран буларак халык арасында үз урынын алды. Альп Иран төрек мәдәниятендә һәм көрәшче альп һәм суфи Иран сыйфатларына ия батырлар, каһарманнар өчен әйтелә. Абдал Муса да батыр гази кешелеген киң күңел шәфкатьлеге белән берләштереп, бу сыйфатның гәүдәләнешенә әйләндерә. Риваятләрдә аның Анадолуның сакчысы дип телгә алынуы төрек халкының күңелендә рухи саклаучы, ватан сакчысы буларак урын алуын күрсәтә. Абдал Мусаның легендар шөһрәте үзенә багышланган эпослар һәм урыннар белән буындан буынга тапшырылып килде. Анадолуның бик күп почмагында аның исеме белән аталган урыннар бар. Токат җиләдә бер
Мәкам кабер. Деври игидә Абдал Муса бакчасы. Хәтта Деври литерасындагы һәр көн тузласында тезелеп киткән таш баганаларга, колонналарга халык Абдал Мусаның гаскәриләре дип исем кушкан. Бу риваятлар һәм билгеләр аның илнең дүрт ягында Алп-Иран имиджы белән тиңләштерелүен күрсәтә. Балканда да хәтта хатирәсе җанлы. Сараево Босния җирлегендә традицион ашүрә татлы ашамлыгына Абдал Муса ашы яисә баба шорпасы дип әйтелүе бу Иран хатирәсенең Анадолудан читтәге якларда да хәтта таралганының күрсәткече. Бирәктә Мөхәррәм айларында кайбер төбәкләрдә бердәмлек һәм уртаклашуның символы буларак пешерелгән ашүрәнең Абдал Муса исеменнән таратылуы ул өйрәткән гадел бүлешү нигезенең мәдәнияткә үтеп керүен күрсәтә. Тәккә авылында вакытында пешерелгән һәм һәркем бер казаннан тигез итеп ашаган Абдал Муса чорбасы юласы халык теленә тәккәне көтүче чорбаны ашый рәвешендә мәкалә буларак чакылган. Бу рәвешле Абдал Муса Солтан төрек милләтенең күңел дөньясында һәм Иран дәрвиш һәм Альп көрәшче сыйфатлары белән мәңге урынын алган. Хорасаннан килгән шушы көрәшче дәрвиш Альп Иран Анадолуда төрек стилендәге ислам аңлаешының урнашуында төп роль уйный. Сугыш кырларында батыр, үз дәрвиш йорты үзәгендә акыл иясе, хикмәтле зат, халык арасында шәфкатьнең гәүдәләнеше булган бөек шәхес буларак аерылып тора. Аның мирасы Хаҗи Бекташ Вәлинең кулыңны, билеңне, телеңне контроль ит үгетенең, бер телем, бер бишмәт фәлсәфәсенең һәм хакыйкать кылычын куллану идеалының анык бер күренеше кебек. Төрек мәдәниятендә Гаси дәрвиш тибының иң күренекле үрнәкләреннән берсе булган Абдал Муса бүгенге көндә дә риваятләре, үгетләре һәм калдырган рухи мирасы белән бергә яши. Абдал Муса ягып җибәргән учак Анадолуда толерантлыкның, батырлыкның һәм күңел бердәмлегенең нуры буларак һәр вакыт януын дәвам итәчәк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипекның язмасына нигезләнеп әзерләнгән тавышу дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.